Әти-әниләр балалары белемле булсын өчен күпме түләргә әзер. Акча түләп кенә белем алып буламы? Әллә максатыңа үз көчең белән дә ирешергә мөмкинме? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Афиятов. Исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, иңелек кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә сез мөнәсәбәтегезне тимәләр ашыда белдерә аласыз. Кызыл килешмәү билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Түләүле мәктәпләр, түләүле дәресләр һәм гомумән түләүле уку турында сөйләгәндә, әлбәттә, монда безнең республиканы гына алсак та зур сорау бар һәм моңа ихтыяҗ бар димәк дигән сүз. Марат әфәнде, ничек уйлыйсыз? Түләп уку белән бушлай уку системасы элек булган, хәзер ничегрәк ул? Гомумән уку системасы башта ул түләүле булган. Түләүсез уку системасы да ул түләүле, ләкин без түләүсез дип атыйбыз дәүләт налоглар исәбенә тоткан мәктәпләрдә укуны. Аның да ата-аналар түләгәннәр, налог белән түләгәннәр алар. Инде бу халыкта түләүсез дип атала, ләкин ул түләүле, алардан ул түләү налог белән җыелган. Инде шуңа истәмә түләп укытырган мәктәпләрдә үздә оештылар. Әлбәттә, бу безнең ил өчен яңалык, ләкин бөтен дөнья өчен бу инде күптән тормышка ашкан практика. Мәсәлән, иң беренче дөньяда мәҗбүри түләүсез укуны Англиядә 1700 елны керткәннәр. Бездә 1918 елда Ленин бабай кертаны. Аның айырмалыгы шунда, ул түләүсез уку мәҗбүри туган телдә була. Һәм ул 34 елга кадәр дәвам итә. Хәзер инде халык күнеккән, алар коммунизм вакытында түләүле уку гомумән ярамый иде, ләкин бөтен дөньяда түләүсез уку белән бер рәттән түләүле мәктәпләр системасы сакланып килә. Һәм ул бар. Әлбәттә, ул ата-аналарның балаларына ниндидер аерым шартлар тудыру теләге белән ясалган әйберләр. Инде белем сыйфатына килгәндә, әлбәттә, ул белем сыйфатын арттырмый да, киметмий дә. Шуңа күрә, чөнки белемнең сыйфаты баланың баш эшләүдән тора беренче чиратта. Мәктәптә бу куркыныч хәл түгел, чөнки мәктәптә бүгенге көндә бердәм имтихан бар. Түләп укыймы, түләүсез укыймы, истәмә белем аламы, алмыймы, ул шул ук бер имтихан бирә. Вот югары уку йортларында бездә хәл куркыныч. Алар түләп диплом алалар. Менә шул бердәм дәүләт имтиханы аркасында да бит әле күпләр нәкъ менә акчаларын чыгарып салырга әзер, һәм нәкъ менә аны бирү өчен дә әле түләүле мәктәпләргә бирәләр күбесе. Аны бирү өчен дип инде ул психология. Әлбәттә, акылны сатып алып булмый. Ул нәселдән килә, аның белән берничә тә булмый. Шундый мәкаль бар. Соловей – это не ученый воробей. Сандугач ул сандугач, чыпчык ул чыпчык. Күпме көтсәң дә, ул шулай сайрый. Димәк, аннан соң бу инде ата-аналарның үзләрендә булмаганны түләп ничектер балаларына бирергә теләге бар, ләкин ул ничек диләр, фантазия. Ул тормышка ашмый торган әйбер. Күпме түләсәң дә, аның белеме артмый. Әлбәттә, моның белән педагоглар кулланалар бу ата-аналарның психологик моментын. Алар моннан акча эшләп калалар, ләкин аның нәтиҗәсе шул ук. Нидән сорап китик әле без менә хәзер мин шуны әйтәсем килә. Югары уку йортларында безнең илдә бу куркыныч хәл алды. Кешеләр түләп диплом алалар. Югары уку йорты буенча без әле сөйләрбез. Зөлфия ханым, сез ана буларак әйтегез әле, балагызны сезнең өчен укыту хәзер бушлай укыту, ул мөмкинлек эшме? Яки инде түләп укытасызмы? Әни буларак та, укытучы буларак та бүген бу студиядә мин 2 мәктәптә укытам. Театрдан тыш берсе гомуми белем мәктәбе, менә Марат абый әйткәнчә, бушлай укыта торган шулай бит, икенчесе түләүле мәктәптә укытам. Икесендә дә актерлык осталыгы дәресләр бирәм, шулай бит. Менә шушы түләүсез мәктәп дип әйтгәндәме, анда мин хезмәт хакын алып эшлим. Шулай бит, теге аена бер генә түлиләр, ул инде күп акча түгел, ул әз акча. Чөнки мин анда сәләтле балаларны күреп, мин аларны калдырырга теләмичә, аларның сәләтләрен үстерер өчен үз теләгем белән йөрим шунда. Миңа анда укытырга бик тә ошый. Һәм менә шушы түләүле мәктәптә анда миңа ешрак барга туры килә, анда миңа күбрәк түлиләр, һәм анда да сәләтсез балалар укыйлар дип әйтә алмыйм, анда сәләтле балалар, ләкин аларга игътибар күбрәк кирәк. Сез беләсезме менә түләүле һәм түләүле булмаган игътибарны? Икесендә дә бер тигез эшлим, рәхәтләнеп, чөнки алар балалар. Димәк, сезнең мисалда инде әлеге мәсьәлә килеп тумый. Мәсәлән, акча түлиләр икән, аларны яхшырак укытабыз дигән. Мин хәзер укытучы буларак сөйләдем, хәзер сөйлим әни буларак. Минем улым, 16 яшьлек улым Кәрим, рәхмәт әйтәсем килә хөкүмәткә, ни өчен? Ул Дасафта укып йөри. Дасаф оешмасы ул Рәсәйдә бик күп шәһәрләрдә ябылган икән хәзер.
Ә менә безнең җитәкчеләребез аны саклап калганнар һәм финансировать итәләр шуны. Менә минем улым шунда укып йөри, мин анда бер тиен дә түләмим. Ул бөтенләй шу аларның Системасына кертелгәндер инде. Системасына кертелгән, мин аларга шуның белән рәхмәт әйтәсем килә. Аннары музыка мәктәбендә укыйбыз, диме, кызны укыта. Музыка мәктәбендә без хәзер әти-әни буларак без музыка мәктәбеннән түләмибез. Анда аерым бер кертелгән ни, ул хәйрия фондымы, ул әти-әниләрнең теге спонсор ярдәме кебек әйбер ясалган. Телисең икән, түлисең, теләмисең, түләмисең. Һәм Казанда, Ләкин мин әйтеп бетерим генә име, безнең укытучы, без бер укытучыдан икенче укытучыга күчтек, чөнки мин әз генә аңлыйм бу өлкәне. Үзем музыка белеме алгач, безнең укытучы, мин аны карап торам, аның укытканын. Ул шул хәтле җанын биреп, бөтен нечкәлекләренә кереп, баламны шул хәтле әйбәт нәтиҗәләр күрсәтә башладык име, чөнки мин әни буларак хәзер инде аны үзем ничектер бәхиллим, үзем теләп. Димәк, әле барысы да акчага бәйләнмәгән дип әйтмәкче буласың инде. Әйтергә телим, менә Маратка җавап итеп, белмим, бәлки бардыр шундый укыртларда, югары укыртларда мин күбрәк укытам инде. Математика, информатика ВМКда мөхмәттәлек кеше әйткәндәме? Ләкин бездә менә түләп һәм түләмичә укыган студентларны бүлү юк. Алар бер группада укыйлар. Һәм без аларны укыткан вакытта түләпме, түләмичә укыган белмибез дә. Ягъни аларга таләп нәкъ бер үк, укыту нәкъ бер үк. Әгәр дә алар нинди булса сәбәп белән егыдан балаларын җыя алмаганнар икән, алар түләп керәләр дә. Алар әгәр дә инде мөмкинлек булса, алар күчәр түләүче группага. Һәм таләп нәкъ шул, һәм безгә беркем дә менә бу түләп укыйш ник сез аңар икеле куйдыгыз дип әйтми. Бу электән килгән система, демәк сезгә сакланып калган. Электән килгән система бу, һәме. Без аны бозарга җимибез, һәм аны бозарга безнең менталитет математикларныкы рөхсәт итмәячәк. Мәсәлән, авылдан килгән һәм мәсәлән, гадәти мәктәпне тәмамлаган, шул гимназия, шул түләүле мәктәпләрне тәмамлаган укучылар арасында сез нинди аерма сизәсезме? Юк, дөресен әйткәндә. Менә монда бик кызык нәрсә, син авылдан дип әйттеңме? Мин үзем алмалай. Авылдан килгәннәр әйтә укый. Беренчедән, Тырышыбрак та. тырышыбрак укыймы? Икенчедән, менә әгәр дә біз аларны билгеле карамадык, теге син кайсы мәктәптән килдең дип, әме? Теге түләпме, түләмишме икәннән. Ләкин менә шушы түләүле түлә студентлар арасында айырма соңыннан күренә 5нче курска. Ягъни әгәр дә ул инде менә көчкә барган икән 5 курска кадәр ничек булса да, так, алар арасында айырма жестко сизелә башлый. Ә инде иң түбәннәре арасында дип әйтәм инде мин, әме. Ә инде менә уртачалары, алар түләүчеләр белән бергә үзләштерә бөтен предметларны, бөтен нормалар үсте. Әле монда таләпләргә дә игътибар итәргә кирәк, чөнки Казанда хәзер менә 138 мең укучының 1 меңе түләүле мәктәпләрдә укый икән. Гөлнара ханым, белгәнебезчә, сезнең мәктәптә ул инде тулаем түләүле дип санап булмый, сайлау буенча һәр укучы дәрестән соң мәсәлән инде сайлап алу мөмкинчелеге бар аның. Менә сезнеңчә ничегрәк әлеге система кертелде һәм менә бу балаларны дәрестән соң түләп укыту үз нәтиҗәсен бирәме? Сез сизәсезме аны һәм күрәсезме нәтиҗәләрдә? Әлбәттә бирә. Бу түләүле түгәрәкләр дәрестән соң һәм ул берничектә дәрестә бирелгән материал белән берничектә тәңгәл килми. Ул баланы тирәнтен икенче яктан өйрәтү максаты белән тудырылган һәм ул уңайлы бөтен яктан да. Ул уңайлы әти-әниләр өчен, чөнки бала тулы көн мәктәптә, аны бер каяда илтәсе юк, йөртәсе юк, ул дәресләрен бетерде, бер ашап алды да китте түгәрәкләренә. Ул уңайлы укытучылар өчен дә, ул укытучылар өчен өстәмә керем һәм укытучы үзенең эше белән бик ябышып тора, укытам дип һәм сыйфат күрсәтергә тырыша, чөнки сыйфаты булмаса, ата-ана булай гына акча түләми. Шулай ук ул балалар өчен дә уңайлы. Ул юлны да чыгып йөрисе юк. Ашады, килде, укыды, бөтен кешегә дә ул уңайлы. Демәк, укучылар белән бер рәттән әле укытучыларның үзләреннән инде өстәмә стимуллары барлыгы килә әле түләү дәресләре. Мәктәп эчендә бик уңайлы, мәктәпкә ул өстәмә керем һәм мәктәп шул өстәмә керем аркасында үзенең материал җиһазларын яңарта ала һәм балалар өчен, бөтен укытучылар өчен, бөтен кеше өчен менә монда мәктәптә эшләгән, укыган, ул яңа шартлар тудыра ала. Күпмедер дәрәҗәдә менә мондый түләүле дәресләр, алар репетиторлык эшеннән киметергә сәләтле дип әйтә аласызмы? Репетиторны сайларгамы, сайламаска моны әти-әни һәм бала үзе хәл итә дип уйлыйм мин. Ләкин түгәрәкләргә йөргән балалар һәр хәлдә сәләтлерәк,
Мин менә килешмим, бала инде әгәр дә сәләтле булса, ул бөтен җирдә сәләтле дип. Баланы тотып, әти-әниләргә дә, укучыларга да тотып өйрәтергә кирәк. Ул һәрберебезгә дә уңайлы. Бала эчендә. Менә бу сезнең мәктәптә бар дип саныйк. Тимерхан әфәнде, сезнең менә мәктәптә белгәнебезчә мондай дәресләр юк. Һәм балалар белем бирү алу сыйфаты шундый ук була дип әйтә аласызмы сез? Безнең шундый өстәмә түләүле дәресләр булмаса да, безнең шундый ук өстәмә түләүсез дәресләр булган иде. Ягъни безнең укытучылар үз ихтыяҗы белән, үз теләге белән балаларны укытканнар иде. Чөнки безнең мәктәптә гомумән 170-180 бала тирәсе укыган иде. Мин Яшелзәннең 16-нчы мәктәбен бетердем. Һәм монда сүз юк иде, менә син менә дәрес бара. Менә укучыларның бер 50% дәресне яхшы аңлый, 50% начар аңлый. Безнең укытучыга, менә мине укыткан укытучыларга, минем сыйныфташларымны укыткан укытучыларга барыбер түгел иде. Дәрес биткәч, ярар, уйга кайтсыннар, үзләре өйрәнсеннәр. Ягъни, менә шул 50%, я азрак процентында әлбәттә, кем предметны начар аңлый, укытучы үз тәкъдиме белән чыга. Әйдә бүген дәресләрдән соң минем вакытым бар. Әйдә калып тор. Без синең белән эшләп алабыз. Монда инде фанатик укытучылар булырга тиештер бу чакта. Әлбәттә укытучылар үз теләге белән алар үзләре менә укучыларга тулысынча биреләләр. Әгәр дә андый укытучылар булмаса, ни эшләргә икән? Әгәр дә шундый укытучылар булмаса, инде әлбәттә бу монда репетиторларга ихтыяҗ. Менә бу репетиторларның ихтыяҗы турында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңавастыр телеканалында Таяның таш тапшыру һәм рекламага киткәнче без түләүле уку турында сөйләшә башлаган идек. Назир әфәнде, сезнең фикерне белеп китәсе килә, менә бу мәсьәләгә карата түләүле мәктәпкә бирү. Мәсәлән, яки инде гадәти мәктәптә өстәмә түләүле дәрес бирү кирәкме? Әллә өстенлекне бала өчен сез нәкъ репетиторлыкта күрәсезме? Мин Тимерхан белән килешәм. Мәсәлән, минем 2 сыйныфым бар. Мин шул дәүләт гимназиясендә укытам. Мәсәлән, күрәм икән балаларга, кайбер балаларга белем җитми дип әйтәсе дә була, әзгенә алар белән дә эшләргә дәресләрдән кирәк. Мин алар белән калам, әзгенә 1 сәгатемне шул балалар белән үткәрәм. Чөнки ул минем сыйныф һәм мин алар өчен җаваплы. Соңыннан ел ахырында нинди результатлар балалар күрсәтә, ул миннән тора. Әгәр икән бала шул дәрестә утырып бөтен материалны алмый икән, ул син дә гаепле дип мин уйлыйм. Чөнки мәсәлән контроль кирәк. Әгәр ул ишен эшләмәсә, синен контроль тора. Һәм әгәр балалар синең класс балалары результатлары күрсәтмәсә, аларга өстәмә түләүле дәресләр кирәкме әлбәттә. Син шул балалар белән эшләргә тиешсең. Репетиторлык турында сөйләгәндә, мәсәлән, ул Марат абый белән килешәм, ул психология әйбере. Мәсәлән, миңа бик күп әтәнләр шалтырата, теге мине бала белән репетиторлык белән эшләргә кирәк. 5-7 минут сөйләшкәннән соң мин үзем аңлыйм һәм әтәнләр дә аңлый. Чыннан балага репетитор кирәк түгел. Ул әти-әниләрнең башыннарында утыра, минем балага кирәк ул дип. Чыннан кирәк түгел икән. Әлбәттә ул баладан тора, бала үзе эшләсә, без статистиканы алсак та, иң егыны мәсәлән, иң югары балаларга биргән балалар, алар үзләре әзерләнгән. Теге 100 балалар күрсәткән балалар, алар репетитор белән эшләмәгәннәр. Ләкин шул ук вакытта әлеге балаларның кайбер ата-аналар хәтта 1 сәгать өчен 5,000 сум акча түли. Әле бу бер генә сәгать өчен. Елына менә санап чыгарсалар, мәсәлән, кайбер ата-аналар шул ук түләүле дәресләр, айрым мәсәлән, ниндер теге чит ил лицензиясе булган, шул ук Кембридж университеты булган мәктәпләр өчен, репетиторлар өчен елына хәтта 2-3 миллион түләүчеләр дә бар икән. Менә бу ата-аналарны нәрсә этәрә әлеге акчаларын түләргә? Марат әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, монда бу проблема төрле яклы. Беренчедән аларның андый мөмкинлекләре бар. Икенчедән, ул зур акча алган мәктәпләрдә бөтенләй башка шартлар. Анда башка укытучылар эшли, алар чит илләрдән килгәннәр. Һәм укытучыларның иң яхшылары эшләгәндә аларга түләү зур. Әлбәттә, аларга балаларга игътибар айрым зур. Без бит әле армия системасыннан чыгып кына киләбез мәктәптә. Ул
армия тең, аның уставлары да шундый, аның укытучылары да шундый, аның балалары да. Монда килеп эшлиләр, чит илләрдән укытучылар, алар балалар белән бөтенләй башка төрле эш формалары бар. Һәм ул полилингваль мәктәпләр, алар анда параллель рәвештә инглиз теле, татар теле, рус теле өйрәнеп баралар һәм фәннәрне дә. Шуңа күрә бу мәктәпләрдә дөрестән дә безнең илдә булмаган аерым шартлар тудырылган. Шуның өчен алар түлиләр дә. Түләргә мөмкинлеге булмаган кешеләр димәк, андый дәрәҗәдә белем ала алмыйлармы аларның балалары? Алар өчен Казан шәһәрендә сәләтле балалар өчен аерым мәктәпләр ясалган, мәсәлән, бар лицей-интернатлар, анда да шул ук система. Ләкин анда балаларны сайлап алалар инде. Чөнки сәләте булмаган кешегә бу системаны тартып бару җиңел түгел. Әлбәттә, бу түләле мәктәпләрдә алар көне буе укыйлар. Алар сәгать 8-дән башлап, 9-дан башлап, кичке 8-гә, 9-га кадәр укыйлар. Бу система безнең илдә генә түгел, башка илләрдә күптән бар инде. Аларда бар система ябык лицей системалары. Анда баласын бирә ата-ана, алар анда бер атна торалар, алар аерым, гендерный, малайлар өчен аерым, кызлар өчен аерым, һәм анда алар тәрбияләнәләр. Әлбәттә, бу теге элита кешеләрнең балалары, хөкүмәттә эшләүчеләрнең, байларның, барсының да шул алар теге түләүсез дәүләт системасында укымыйлар, ябык. Акча түләп тә менә бу балалар, мәсәлән, акча түләмичә, мәсәлән, чыпчыктан сандугач ясап буламы? Күпме акча тыгып та, мәсәлән, әгәр дә аның укырга теләге юк икән, әгәр дә аның укырга, мәсәлән, сәләте, белеме юк икән, алардан акча түләп кенә шул ук профессорлар чыгарып буламы? Юк, инде алар профессор булырга омтылмыйлар да. Димәк, барысы да инде монда акчага бәйләнмәгән булып чыга. Барысы да акчага бәйләнмәгән, ләкин теләгән кешеләр, акчасы булган кешеләр үз балаларына аерым шартлар. Алар инде тел өйрәнәләр, аннан соң башка әйбер бар. Аннан соң бар классташлар. Сез беләсезме классташларның кем икәнен? Без аны мәңге онытмыйбыз. Аларга гомер буе булышабыз. Аларның классташларының мөмкинлекләре бөтенләй башка. Аларның классташлары дәүләтләр белән идарә ителәр. Зур капиталлар белән идарә ителәр. Безнең классташларның иң яхшылары инде, мәсәлән, колхоз председателе. Менә шушы балалар югары уку йортына килгәндә, Әнис әфәнде, әгәр дә алар югары уку йортына киләләр икән, монда аларга ниндидер теге шәхси караш, аерым аларга өйрәтү булган икән, алар ниндидер каршылыклар белән очрашмыймы югары уку йортына килгәндә? Беләсез, менә мин бу мәсьәлә бик таныш түгел. Чөнки мин укыткан факультетларга гадәттә алар кирми. Мин укыттым, әйтәм, ИВМИТтә, теге ВМК исәлләр математикасында һәм информатикаларда, һәм мехматта, механика математика факультетында. Мин дә әйтәм, мехмат белән ВМКны башка институтлар белән чагыштырып булмый. Анда аерым кешеләр укый. Димәк, аерым тормыш монда. Башка сорт кешеләр укыта. Һәм безгә әйтәм инде теге гафу итегез, блатнолар кирми. Чөнки алар бездә укый алмый. Анда хезмәт итәргә кирәк. Анда хезмәт итәргә кирәк. Укырга да кирәк. Монда БДИ турында да. Шуңа күрә кызганычка каршы, менә мин сезгә теге андый кешеләр керә торган факультетлардан бер нәрсә дә әйтә алмыйм. БДИ турында сөйләшә башлаганбыз икән. Мәсәлән, шул ук быел һәрберебез дә ишетте инде, 2нче гимназиядә Рамил Бахавиев 399 балл җыйды. Бернинди түләү дә булмаган, репетитор да булмаган, җыйган ул. Башкаларга менә мәсәлән, шул ук репетиторларга мөрәҗәгать итмәс өчен нәрсә комачаулый дип уйлыйсыз сез? Шулай ук балл җыярга. Әле софт татар телендә укып бит әле ул. Минем улыма 16 яшь, ул 10нчы сыйныфта укый. Мин аннан сорыйм, әйтәм, улым, сиңа нинди фәннән репетитор кирәк? Нигә әйтмисең, әйтәм, әйдә чакырыйк. Без репетитор белән эшләгән юк. Бер тапкырда менә 10нчы сыйныфка җитеп. Менә Марат абый әйтмешли, бәлки ул геннардан киләдер инде, аның безнең дәваниебез, иремнең әнисе ул физика математика укытучысы. Шуңа күрә җиңел бирелә аңа шушы фәннәр. Шулай итеп без репетиторга акча түләгән юк, Аллага шөкер. Шуны гына әйтәсем килә, ни буларак. Сорауны оныттым, нәрсә әйткәнең? Юк, менә бу мәсьәләдә. Әлбәттә, югары баллар күрсәткән баллар, алар үзләре әзерләнә. Чөнки репетитор ул күбесенчә теге син үзең утырмасаң, нитмәсәң, теге проблемалар белән. Әйе, шул проблемаларны гына яба ул. Һәм инде шул әйтәм бит, ул мода күбесенчә һәм психология. Безнең бик күп ата-аналар безгә репетитор кирәк дип уйлый. Һәм соңгы акчаларын бирә. Ансын без инде аңламыйбыз укытучылар. Хәтта кредитлар да алалар, балаларына репетитор алыр өчен. Һәм монда минем фикеремчә, бу чакта мин әлбәттә әтиәнимә рәхмәтле. Монда тора әлбәттә гаилә тәрбиясеннән, бу бик баналь шундый җавап булса да, гаиләдә әти-әниләр баласына белем бирүгә карата нинди мөнәсәбәт формалаштыралар. Әгәр дә әти-әни гомер буе бала чакта балага әйтә икән, улым, кызым, сиңа укырга кирәк. Укырга һәм укырга дигән бит Ленин бабай шулаймы? Һәм
әлбәттә, менә 5 яшьтән, мин хәтерем 5 яшьтә мин укый башладым иде үзем өйдә, мин балалар бакчасына йөрмәдем. Әни миңа төрле китаплар ала иде, һәм инде хәтта хәтерлим беренче эшлене алгач, ул кайдыр 3-4 сыйныф булганда мин күреп яладым сыйныфта. Эшлене алган өчен. Чөнки менә миңа сеңгән иде, мин гел сыйфатлы белем алып, 5-легә укырга тиешмен. Эшлене күрдем, димәк минем белемем җитми. Бу сезнең шәхси эш. Хәзер Һәм әтие һәм Надир әфәнде белән мин тулысынча килешәм. Хәзер вакытта начар билеге, нидер уңышсызлык, әти-әниләрнең беренче идея репетитор. Монда репетитордан кала башта очракны булган хәлне карарга кирәк. Ни өчен ул өлгермәде? Ни өчен шундый билге алды? Ни өчен бала бу белем буенча бераз өлгерми? Укытучы, бәлкем бу укытучы белән мөнәсәбәт белән бәйле. Һәм монда бит әле әти-әниләр генә түгел, балаларның үзләренә дә кирип сеңә бу. Әгәр дә репетитор алу мөмкинлеге бар икән, әгәр дә өстәмә аерым укый алам икән, ни өчен әле мин дәрестә әлеге белемне алырга тиеш дигән. Әлбәттә, бу фикерне дәвам итеп, мин шуны әйтәсем килә. Бу инде безнең дәүләт тарафыннан да сиңдерелгән фикер. Бу башланды 1965 елларда мәҗбүри урта белемне һәм төп белемне тәэмин итү өчен икеле кую системасын бетерделәр. Шундый лозунг кертеләр. Начар укучылар юк, начар укытучылар гына бар. Хәзер безнең бөтен буын, мин ул заманнарны беләм, чөнки ул минем вакытта кертелде. Хәзер инде бөтен кеше ул икеле кую вакытын белми. Хәзер барсы да сан укытучы начар. Минем балам яхшы, һәм балалар да шулай саныйлар. Ул белмәсә укытучы начар. Ул бер нәрсә эшләми, ул утырып торырга тиеш. Белем ничектер аңа керергә тиеш. Ләкин белем алу өчен бик нык хезмәт куярга кирәк. Бу лозунг безнең илдә бетерәсе иде. Ул безнең илне бетерә торган лозунг. Чөнки безнең укыту системасы бик көчле булган заманында 65 елга кадәр икеле куйганда. Мәсәлән, мин 40 елдагы саннарны китерәләм. Татарстанда 40 елда 600 мең бала укыган. Бүген көндә укый 380 мең. Күбрәк күпкә. Булган барлыгы 120 урта мәктәп. 60 авылда, 60 шәһәрдә. Элек акча түләү мәсьәләсенә дә башка түләү мәсьәләсендә түгел. Ул урта мәктәпкә керә алмаган. Беренче класска кергәннәрнең яртысы гына 7нче классын тәмамлаган. Алар 2 алып чыгып калганнар. Һәм ФЗУга кереп эшчегә хәзерләнгәннәр. Хәзер барысы да керә. Бар, чөнки икеле кую юк. Икеле кую юк. Аннан соң барсы да кирүнең ягы югары белем бирү системасында безнең зур җитешсезлек бар. Алар чит илләргә карап түләүле югары уку белем системасын керттеләр. Ләкин чит илләрдә сез күпме түләсәгез дә экзаменыгызны бирә алмасагыз, аттестат диплом ала алмыйсыз. Анда шундый система. Бездә түләп диплом бирәләр. Бу кытычкыч илне җимерә торган хәл. Тагын бер куймыйлар дигәннән, хәзер куймыйлармы икелеләр? Мәктәптә куймыйлар, ярамый. Шулаймы? Директорларны үтерәләр, икеле куйсалар, вот басып тора. Беренче эшле алып кайтты дидең дә бит име? Аннары Төп мөһим сорау түләү өчен рәхим килес. Балаларга бит 2нче сыйныфтан да билге куя башлыйлар. Беренчесе, минем кызым 2нче сыйныфка керде быел, име? Бүген алып кайтты беренче эшле синең кебек. Җыладымы? Юк, гимн, Рәсәй гимн өйрәнмәгән өчен эшле куйдылар. Җыладымы кайтып? Җыламады, әйтте, мен дә кызым син ничек соң? Миңа барыбер. Димәк, хәзер менә шулай кабул итәләр, һәм бу безне аңлата да инде. Бер нәрсә әйтәм, менә мин бөтен укытучыларга укытып чыгарым Мөхәммәд Мәһдиевнең фронтовикларын. Андагы укытучылар ничек эшләгәннәрен, әгәр дә укыган булсагыз, беләсездер. Алар теләгән балалар белән, хәленнән килгән балалар белән эшләгәннәр. Теләмәгәннәр белән Әскәровлар, Закировлар, исеңә төшәләр. Белем алу өчен сезнеңчә акча түләүнең ниндидер бер шиге булырга тиешме? Гөлнара ханым, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки балалар кайсы бар шундый менә мәктәптә алар бер-берсе белән аралашалар бит. Әйтәләр, син түлисең, мин түләмим. Ниндидер шиге булырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки һәрбер балага да таләпләр комфорт булырга тиеш мәктәптә. Зөлфия ханым, ничек уйлыйсыз? Акча сарыф итмичә генә балаларга сыйфатлы белем бирүдә нәрсә таян нотасы булырга тиеш? Акчасыз булмый. Дөрес әйттеләр. Бөтен дөнья безгә хәзер капитализм килеп җитте. Түләп укытырга кирәк балаларны, кемнең хәленнән килә. Менә ерак барырга кирәк түгел, Финляндиядә ничек име? Хәлле кешеләр, алар бит штрафында күбрәк түлиләр. Шул ук түләмәй торган мәктәпләрдә алар күбрәк түлиләр үз балалары өчен, кем хәленнән килми, алар бушка укыйлар. Шул ук бер мәктәптә, шулай бит, бер үк шартларда.
күп профильле мәктәп менә 181-нче Тулпар урамында күп профильле. Анда түләмичә дә теләгең бар икән, рәхәтләнеп укый алып була. Акча түләп укытыргамы, әллә юкмы? Моны инде һәр ата-ана да үзе хәл итәргә тиеш. Иң мөһиме, балаларыбыз белемле һәм зыялы булып үсенер иде дигән фикердә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.